Тапшыруыбызның чираттагы котлау сәламе хөрмәтле милләттәшебез Фаизов Валид Ахмет улына юллана. Бүген 25 ноябрь көнне ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Яраткан тормыш иптәшен, кадерле әтиләрен, сөекле бабакаларын, тормыш иптәше Мәрзия, балалары Әлфия, тормыш иптәше Сергей, Руслан, тормыш иптәше Наилә, Ирек, тормыш иптәше Олеся, оныклары Эльмира, Идалия, Вика, Роман, Адилә һәм Лилия исеменнән котлап, килене Наилә бик җылы эчтәлекле хат язып киткән. Саратов өлкәсенең Дергачи районы Верхазовка авылында 9 балалы гаиләдә 8нче балалары булып безнең якын кешебез туган. 10нчы сыйныфны тәмамлап армия сафларына алына һәм намуслы килеш үз хәрби хезмәтен үтәп кайта. Ерак Забайкальеда Читаның ракета гаскәрләрендә хезмәт итә. Илебез алтында булган бурычын үтәп, ул яңадан туган авылына кайта һәм үз хезмәт юлын мәктәптә физкультура укытучысы булып башлап җибәрә. Шунда ук ул безнең газиз әниебез, ярты җанын Нигъматуллина Мәрзия Назим кызын очрата. Һәм 1977 елның август аенда матур гаилә корып җибәрәләр. 1 елдан соң үзенең туган көненә олы бүләк булып 1978 елның 25 ноябрендә кызы Әлфия туа. Озакламый алар Степной бистәсенә күчеп китәләр һәм ул анда склад җитәкчесе булып хезмәт итә. Шушы төбәктә аларның нәсел дәвамчылары, әтиебезнең олы горурлыгы улы Руслан да дөньяга аваз сала. Яшь гаилә уңай шартлар эзләп 2нче 5 еллык совхозының 1нче бүлегенә күчеп китә. Бәхетләре булып 3нче балалары уллары Ирек тә туашылачак. 1987 елда аларның соңгы җитди күченүләре 2нче 5 еллыкка була һәм 2019 елга кадәр шушында гомер кичерәләр. Яраткан тормыш иптәшем, әтиебез һәм бабакаебыз гомерен авыл хуҗалыгына багышлады. Шабан ярдәмчесеннән алып, шәхси крестьян фермерлык хуҗалыгы җитәкчесенә кадәр үсте. Гомердә дә бернинди дә эштән курыкмады. Бар авыр эшләргә дә күкрәк киереп, олы тырышлык белән алынды. 2019 елны лаеклы ялга чыккач, Ершов шәһәренә күчеп килделәр, ләкин һаман да аның эш сөйгән җаны тынгы белмәде. Ул һаман да шул тармакта эшләвен дәвам итә. Үзләре корган оялары да аларның зурайды. Бүген инде 3 баласы гына түгел, 2 килене, 1 кияве, 5 кыз оныгы һәм 1 малай оныгы шатландыра. Әтиебезгә һәр чак төпле киңәшләр артыннан бар туганнары, бар дуслары чаба. Ул кирәк сүзен дә, киңәшен дә табып, юата да ала, аңламаганны ярып сала да дигәндәй. Без бала оныклары өчен ул җанын кызганмаган әти һәм бабай. Ни телик сиңа юбилейда? Теләгебез, әниебез белән тигезлектә матур картлык кичер. Раббым үзе сиңа кылган изгелекләреңнең әҗер савабын күрергә язсын. Бел, безнең сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә олы. Әтиебез безнең кадерлебез, без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә туган көнең белән котларга. Төрле чакны күргәнсеңдер әти, йөрәгеңдә күптер яра да. Киңәшчебез, терәгебез булып узак яшә безнең арада. Парлап канат кагу җиңелрәк. Тормыш сезне ялгыз итмәсен. Тормыш чишмәләре чылтырап аксын. Мәңге-мәңге суы кипмәсен. Кадерле Валид Ахметович, чын күңелдән бар теләкләргә дә кушылып, бүләккә якыннарыгыз сайлаган җырны да юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Кешем, ул минем әтием, аңлашан, заманча карашлы. Үземнең серләрне әтидән яшермим, һәм белә ул минем дусларны. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул ямен, әни белән бергә, гел бергә. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем
яшьләрең файдалы. Сиңа күз тимәсен, сыкланам әтием, гомер буе шундый кал әле. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул яме, әни белән бергә, гел бергә. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул яме, әни белән бергә, гел бергә. Синең яшәү көчең бик озакка җитсен, син яклаучым, минем саклаучым, иң кадерле кешем син генә әтием, хәвефләрсез булсын тормышым. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул яме, әни белән бергә, гел бергә. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы